Дөньяда дәрья суларны, урман тауларны сөймәгән кеше юктыр. Аларга ям, бәрәкәт, куәт сыйынган. Кеше баласы табигатьнең таҗыдыр. Ә безнең халкым белән булган һәр очрашуыбыз яңа ачыш. Юлыбыз Татарстанның таулы, һөнәрле Күкмара якларына. Ничектер озак җыйналды бу якларга. Нәкъ менә кышның кояшлы, кырыс һавалы көннәрендә барасы килде. Нигә дисезме? Соң Күкмара дигәч итекләре дип кушып куясы килә бит. Ә итекләр кышны күзаллата. Тик менә Күкмара якларының гүзәллеген, байлыгын, иң мөһиме һөнәрле халкын күрсәтер өчен кыш кына аз икәнен аннан соң гына аңладык. Төбәк Чулман буеның көнбатышында, Нократ елгасының уң ярында, урманлы таулар белән чолгап алынган искиткеч гүзәл урында урнашкан. Район үзәгенә килеп керүгә бик тыгыз көн агымына эләктек. Гөрләп яши монда халык дигән уй узды баштан. Ә моның өчен күпме көч, үҗәтлек кирәк бит. Очрашуларыбызны шушы төбәкнең җитәкчелегеннән башларга булдык. Безнең Күкмара республиканың төньягын ашкан иң матур районнарның берсе. Ул айлык тора үзенең табигаты белән, таулары, сулары, урманнар белән, ә бигрәк тә эшчән булган халкы белән. Гомер-гомердән электән аның итекчеләре, балта осталары, тегүчеләре, сатучылары белән дан тоткан. Күкмара якларыннан байтак шәхесләр чыккан. Без тапшыру барышында аларга тукталырбыз. Ә күбрәк туган җирләрендә төпләнеп яшәүче халкыбызның бүгенгесен яктыртырга тырышырбыз. Элек-электән килгән һөнәрләрне, гореф-гадәтләрне саклый алган, бүген дә шуның белән көн күргән Күкмара уңганнары зур хөрмәткә лаек. Безнең халык үз көнен күрергә сәләтле. Шунсы күркәм, хәзер хөкүмәтебездә бу уңайдан төрле бар программалар, грантлар бар. Кыскасы, бүген авыл җирендә кеше беренче чиратта эшләсә агроферма хуҗалыкларда, икенче яктан шәхси эшмәкәр булып көн күрәләр. Без нәкъ менә шундый хезмәтләреннән тәм табып, тырышып, куанып яшәүче гаиләдә булдык. Йортка кергәнче үк бу сыйфатларны дәлилләүче күренеш, пөхтәлек, тәртип. Тигез яшь гаилә белән без итек басу серләренә төшенергә булдык. Я, инде эшне башлыйк. Төткән җунны 500 грамм бер сыңарлап бүләбез шулай итеп. Бу җунны шунда җыябыз хәзер. Хәзер итекнең формасын эшләй башлыйбыз инде. Шуны тигезләп чыгарга кирәк бүтән җирендә. Менә шулай итеп карыйсың әмма. Анда тишек булырга тиеш түгел. Менә җәйдек җунны шуңа су сибән дымлатып чыгам. Артык коры булмасынга. Üstüne kaprон солам, әбет ябышсынган. Хәзер түрәмен аны. Хәзер шушы җәймә белән төргән җунны тегрәтәбез. Машина бар мин шул тегрәтә торган машинада. Сөтеп алабыз, токтаны хәзер. Шуннан хәзер итек формасын чыгарабыз инде. Бу итеп ачып, нәхәт башта итемизен. Нашу итеп кунычларыннан китәбез инде. Булар кунычлар була. Менә башына китәбез хәзер. Сиңа бу эшне эшләргә кем өйрәтте? Әни өйрәтте. Иремнең әнисе була инде. Шушы төшәгән итекне җәймәгә төреп менә шу машинада тегрәтәм дә мин. Менә шундый итек хасыл була инде. Менә бу альбин төшәгән итек. Бер сыңарны 20 минутта басып бетерәм инде. Менә шундый булып чыга инде. Шуңа шу итекне һәм буяуга салабыз, димме? Аннары буяу кергәч, бер 15-20 минут кайнатасы. Менә киңәйткеч белән киңәйтәсең дә. Итекне катлыйбыз калды. Бу итекне һәм пишкә кибәргә куябыз. Күкмарада мондый үз көннәрен үзләре күреп яшәүче гаиләләр күп. Ә менә аның данын күтәрүче, саклаучы, зур тарихлы Чиккән ак киез итекләр фабрикасы бер. Юлыбыз шунда. Районы, авыллары белән безнең район гел итек басу белән дан тота. Хәтта безнең районның гербында да итек бар. Шуның өчен бөтен район халкы кыш суык булсын ие, итекләр сатылсын ие дип жириләр инде, бөтен кеше итек кисен ие дип.
халқыбызны көңілін жаулап алырға тырышабыз, оларға жылылық беруге, матур итеклер киіртірге тырышабыз. Біздің бұл итеклеріміз, шигі итеклер, шиккен итеклеріміз Татарстандағына түгіл, Россия біздің түрлі төбеклерінде де сатып алалар, Аллаға шүкір, келіп тұралар. Біз олардың тілеклерін қанағатландыруға тырышабыз. Халқыбыз, қысқаша айткенде, халқыбызны сүйіндіріп яшауға тырышабыз. Біз Кукмара балалар сәнгать мәктәбендә үзләренең яңа проектлары белән грантлар яулаган, республикада гына түгел, Россия күләмендә танылган бу мәктәп зур хөрмәткә ия. Монда чын йөрәктән хезмәт итүче укытучылар, үз төбәкләрен сөйгән сәләтле балалар җыелган. Сәяхәтебезне дәвам итәбез. Аяз күк, нурлы кояш, якты йөзле халкыбыз узатып бара үзебезне. Берсеннән-берсе матур йортларга сокланып, сөенеп йөрибез. Һөнәрле халык яши бу районда. Төзи дә, ясый, тегә, шигә, тегә дигәннән, Кукмарада 1956 елдан бирле тегү фабрикасы эшли икән. Бу фабрика соңгы елларда менә күчте балалар өчен киемнәр тегергә. Аларның киемнәрен хәтта Мәскәүбездә, Казанда да күреп була. Бүген бик яратып алалар. Анда да 300 артык кеше эшли. Вакытында шакын бирә ала. Районның киләчәген күрәсен килсә, аның мәктәпләрен кара диләр. Без дә шулай итәргә булдык. 2нче номерлы Атлас Булатов исемен йөртүче мәктәп районның үткәне белән бәйле, бай тарихлы белем йорты. Аның каршында җиңү паркы урнашкан. Ә бит бу мәктәп җирендә Бөек Ватан сугышы елларында госпиталь урнашкан булган. Районыбыздан сугыш чорында катнашканнардан 5 батырыбыз герой исемен алганнар. Шуларның арасыннан бүген берсе исән Сабир Әхтәмов, ул Казанда яши. Аннан аралашабыз, хәлен беләбез. Ул әлбәттә безнең Кукмараның районның ырлыгы. Кыскасы, безнең районның байлыгы, аның халкы һәм җире шушы батыр булган халык Кукмара җирендә ирекле хезмәт итә. Мин инде алга таба да шушы Кукмара үзенең маркасын югалтмас, үзенең шушы булган ул кызлар белән аерылып торыр дисем килә. Татар халкы итне бөек халыкка менә әйтик Муса Җәлил. Мусалар көлеп үлдерделәр, шулай җырлап үлдерделәр инде. Ул бит инде җырламаган, көлмәгәннәр дә, әмма ләкин тугры батыр булган, фашист алдында башын имәгән. Шуңа күрә сүздә юк менә инде мәктәп булмый икән, аралашу булмый икән татар телендә, ул тел онытыла, ул кешенең күңелендә татарлыгы саклана. Шуңа күрә телне бетермәс өчен башта сүз гаиләдә барырга тиеш, аннан соң инде мәктәпләр, шушы мәчетләр телне саклау үзәге, татар теле уку, анда инде аның төрле концертлар әйтик, җыр, моң белән бәйләү аны аралашу бар икән, тел саклана. Телен белмәгән кеше ул мискин кеше инде ул. Районыбызның мәгариф системасы төплечә милли мәгариф системасы булып санала, чөнки милли мәктәпләрдән тора. Төп мәктәпләр безнең 78% мәктәпләрнең татар мәктәпләре. Һәр мәктәпнең үзенең йөзе бар. Һәм һәр мәктәп безнең татар мәктәбеме, Удмурт мәктәбеме, Мари яки рус мәктәбеме, аларның үзенең йөзе, үзенең традициясе сакланды. Балалар бакчалары, башлангыч мәктәпләр, төп урта мәктәпләр һәм үзебезнең территориядә булган әле Любян лесхоз техникумы, бу Рәсәйдә иң өлкән лесхоз техникум, аның базасын кулланып, һәм Кукмараның аграр колледжында да менә бу юнәлештә татар теле укыту югары дәрәҗәгә куелган. Бу инде безнең дөрестән дә территориядә татар теле әдәбияты чын дәүләт теле дәрәҗәсенә куелган дигән төп күрсәткеч. Дөрес, бу хакта без бүген уйларга тиеш. Кукмараның Чыңгыз Айтматов исемен йөртүче татар гимназиясының да музеенда булдык без. Укучылар белән аралаштык.
Безнең гимназиядә укырга бик рәхәт һәм бик күңелле, чөнки безгә монда төрле белем бирәләр. Иң мөһиме безгә татар теле, безнең ана телебезне бирәләр. Татар теле минем туган телем. Аннан соң бик күп шагыйрьләр, бик күп рус шагыйрьләре дә, бик күп башка тел шагыйрьләре дә татар телен иң матур телләрнең берсе дигәннәр. Мин дә шулай уйлыйм, чөнки татар теле ул өйрәнергә дә шундый җайлы телләрнең берсе. Татар теле ул моңлы ки минемчә. Район үзәгендә урнашкан күркәм мәдәният йорты. Аңа безне урамнан ук гармон моңы алып кирип китте. Бу күренештән соң ирексездән матур җәй айларына, авыл, туган нигезгә кайткандай буласың. Әдәм баласына күңел нечкәлеге хас. Бер нишләтеп тә булмый, ә бигрәк тә сәнгать белән бәйле булса. Татарның бөтен байлыгы авылда саклана. Без бөтенебез авылдан чыккан кешеләр, бөтен зур галимнәр, җырчылар, рәссамнар, композиторлар, авыл балалары. Шуңа күрә менә шул туган нигезебез безнең сакланырга тиеш. Туган нигез сакланганда безнең татарларыбыз, тел, гырыф-гадәтләребез, динебез сакланып калачак. Бик күп югары дәрәҗәдәге чыгышларның шаһиты булдык без. Ә менә Күкмара халык театрына аерым тукталдык. Мәҗлес тамам, артык сүз юк. Артык сүз булса, менә. Сыпыртыгыз моннан яхшы чакта. Сыпыртыгыз. Имамый иде. Сыпыртыгыз. Синең минем алда гаебең юк, Гөлзирә. Кишер мине, әнкәй. Театр ул милләтебезнең көзгесе. Татарчаны синдә театр дип юкка гына әйтмибез. Театрда милләтебезнең үткәне, бүгенгесе. Менә балаларга шуны җиткерергә кирәк. Мин шушы юнәлештә эшләргә тырышам һәм халыкка менә шушы юнәлештә үзебезнең сәнгатебезне үстерергә, аны яратырга, аңа хезмәт итәргә чакырам. Күкмарада вакытны күңелле, файдалы итеп уздырам дисәң, барлык мөмкинлекләр дә булдырылган икән. Менә әлеге боз сарайын гына алыйк.
Yüзәргә яратам, миңа бик шунда ошый. Yüze bilesiniz hala? Әйе. Yüzerden bizde yüzüp. Тыныч гади итеп матур гамәлләр кыла халкым, балалар үстерә. Күкмарадагы бер көнебез тәмам. Кояшны ай алыштырды. Иртәгәсе кояш безгә яңа очрашулар китерер. Кояшның беренче нурлары белән үк эшкә килгән халкыбызга сокланып карадык. Әле кичтән генә спектакльдә уйнаган үзешчән артистлар, җырчы биючеләр үзләренең төп эш урыннарына килеп басалар. Монысы инде беләк көчен сорый торган хезмәт. Бүген биредә 592 кеше эшли, һәм бу кешеләр һәр айны уртача 15,400 сум акча алдылар. Биредә бу заводта 180 төрле товар чыга. Аларның товарларын Татарстан, Россия һәм хәтта Америка, Канада кебек илләрдә дә яратып алалар. Кыскасы, халык өчен кирәк булган бик күркәм савыт-саба ясыйлар. Яңадан 200 кешегә эш урыны булдыру турында һәм ассортиментны, товарның төрен һәм күләмен арттырудан шөгыльләнәбез. Бу әлбәттә инде яңа эш урыннары һәм бюджетка өстәмә керем дигән сүз. Вакыт узган саен уй-фикерләр байы җитдиләнә кешенең, тик җан азыгы һәр вакыт янда булырга тиештер. Бу урында безгә табигать ярдәмгә килә. Кинәт бөтен авыр хезмәтне дә, дәрья фикерләрне дә читкә этеп, тауга менәсе, яңа көч, сихри мөгъҗиза күрәсе килде. Бәхетле Күкмара халкы. Я, күрегез, нинди байлык аларның ишек алдында. Урманлы тау башын сырып алган балалар безне тагын бер кат таң калдырды. Миңа бу мөгъҗизага кушылмасам, гомерем буе үкенермен сыман тоелды. Шаңгым юк, әмма биек тауга менерлек көчем, дөресрәге теләгем бар. Димәк, алга, тауга. Аягымда Күкмара итеге, өстемдә шаңгы шуу костюмы. Булар барысы да Күкмарада эшләнә. Нәкъ менә шушы әйберләр дә Күкмараны бик еракларга таныта. 350 метр биеклеккә мендек тә тын калдык. Бала чакта гына буламы соң әллә ул очкын. Тауның битен яратып сыпыргандай берсе артыннан берсе шаңгычылар аска тымырылды. Бу спорт төренә мәхәббәт уятучы, үзе 30 елга якын шаңгыда икән инде. Бүгін күндә 40-тан артық бала үзебездә шөгыльләнә. Шул тау шаңгысы да шуалар инде бик күп ярышларга йөрибез. Татарстан чемпионнары әзерләдек, Аллага шөкер. Мондагы йөрүче балалар бик зур йөрәкле балалар. Курка торган бала монда йөри алмый. Алар шул сәламәтлек өчен, шул табигатьнең матурлыгын күрергә, менә шулай итеп үстерергә кирәк балаларны. Гомумән, зур йөрәкле, кыю яшьләр белән күп очраштык без. Форпост түгәрәгенә йөрү минемчә түземлекне арттыра, тырышчанлыкны, эчке яктан көч өстәп тора. Бу шөгыльләнү миңа алдагыга бик тырышлы булырга һәм алдагыга мин Суворовскийга поступать итәргә җыенам һәм шунда кирәк булачак инде. Тау битеннән шаулап агып чыгып җыры белә сырды күңелне. Изгеләрнең безгә әйтер сүзе сулар булып гүя терелде. Күңел сорауларга күмелде. Наилә Сәгъдиева. Мин үзебезнең татар халкын шелтерәп аккан моңлы чишмәләргә тиңлим. Үземнең иҗатымда чишмәләр иле булган авылымның чишмәләренә багышланган шигырьләрем байтак. Күкмара районы иҗат кешеләренең Салават күпере берләшмәсе эшләп килә. Без халкына, милләтенә тугры хезмәт итүче каләм ияләре белән дә очраштык. Мин менә Салават күпере иҗат берләшмәсендә 83 елдан бeri йөрим инде. Табигать турында, әниләр турында
В общем, шумейший шишмәләр турында язарга яратам. Кәүсәрия ханымның, шулай ук Харис Мустафинның шигырьләре җырга да салынган. Кырык ел эшләү дәверендә саллы каләм ияләренең юлбашы булды безнең Салават күпере иҗат берләшмәсе. Биредә беренче көч туплап, канат ныгыткан шагыйрьләребез Рәшит Бәшәр, Рифа Рахман, Гази Нурмурат, Илдар Хайруллин, Заһид Мәхмүди, Раниф Шәрипов кебек данлыклы райондашларыбыз инде хәзер татар әдәбияты күгендә якты йолдыз булып балкучыларыбыз. Бүгенге көндә дә заман сулышын тоеп иҗат итә, эшли, яши безнең оешма һәм инде районда иҗат итүче барлык үзешчән авторларны берләштереп, оештырып, һәр даим очраштырып, күрештереп тора. Билгеле районда 1930 елдан чыгып килүче хезмәт даны газетасының хәбәрчеләре дә бу тынгысыз җаннар. Салават күпере иҗат берләшмәсенә балаларның да тартылуы матур күренеш. Biz anda үзебезгә белем алу өчен йөрибез. Biz anda төрле хикәяләр, төрле шигырьләр язабыз. Бу укучыларны без туган илебезне яратучы, телебезнең саклаучы итеп күрергә телибез. Кукмара төбәге белән танышуыбызны дәвам итәбез. Инде шушы якларда гына әзерләнә торган ризык хакында сөйләргә вакыттыр. Безнең Кукмара якларында бик яратып борай бәйләш әзерлиләр. Моның өчен безгә камырына 1 стакан су, 2 йомырка, тоз, 200 грамм май алабыз. Эшлеге өчен кило 500-дән ит инде, суган, борыш, тоз шамалап, аннары борай алабыз, борай ярмасы 3 стакан. Иң беренче ташлар әзерлибез. Хәзер безнең камырыбыз әзер булды. Бәлешнең капкасы өчен камырын аерып куябыз. Хәзер камырны җәя башлыйбыз. Менә хәзер бәлеш камырыбызны җәйдек. 2 сантиметр калынлыкта. Әзер булды. Хәзер табабызны майлыйбыз. Сыек май белән. Җәйгән камырны табага куябыз. Хәзер бәлешнең эшлеген әзерлибез дә булгатып таба эченә салабыз. Борай ярмасы хакында аерым әйтәсем килә. Ул безнең якларда үсә торган ярым кыргый борай ярмасы. Борай ярмасы бик файдалы. Хәзер бәлешнең эшлеген салабыз. Камырын бөгәбез. Бәлешнең өстенә җәйгәннән соң капкашын яңадан бөрәбез. Менә хәзер бәлешебез әзер. 2 саат ярымга пишкә тагабыз. Чырлар алмашын горур кичергән мәчетләрне күреп күз куана, рәхәт ала. Без Уразай авылында. İslam dini ул һәр вакытта кешегә уңай йогынты ясый. Ул тәртипле булырга өйрәтә. Ул кеше белән мөгамәләнең әйбәт булуын өйрәтә. Шулай ук хатын-кызларга, ир-атларга,
Анан соң үзеңнән зурларга, кичкенәләргә әйбәт муамәлә дә булуны өйрәтә. Татар халкы бик эшчән булган халык. Шуңа күрә без бердәм булып яшәгән вакытта безнең инде республикабызда яшәр һәм Россиядә ныклы тотрыклы ил булырсым килә. Менә аның өчен инде һәр кеше үзенең туган баласына, туганына, яшәгән җирендә шушы динне, телне саклау, гырфәтләрне саклау өчен үзеннән килгәнен барын да эшләп, буыннан буынга җиткергә кирәк. Без бит тарихлы, кыйблалы халык. Матур яшәү юлларын һәркем үзенчә билгели. Менә яңа гаилә туа. Алар да игелекле, бәрәкәтле тормышта яшәсеннәр иде. Гомер агышында бик күп баскычлар узабыз. Алар һәммәсе үз урынында. Кайда белемебезне арттырабыз, кайда үрнәк алабыз, кайда күбрәк көч куябыз, әмма узабыз. Чөнки яшәү мәгънәсен аңлыйбыз. Узган һәр мизгелнең кадерен беләбез, яшибез.